Мен не демекші? Менің ертеге жыр шыға бет. Шонда айтайық әне. Давай. Типа, шықты уже деп. Міне оңай жыр шықты бет әлі. Так. Нендей? Соғышылар деп атаға. Сен моңсу жырларда жырлай башладың шығар. Мен бет көңілді моңсу кіші. Мен Джокер көбек, білесің. Мен міне елмайы берем, но көңілді жылаймын. Озыңны қойырдылар ма сен де? Или помада боисың ма сен де? Жоқ, на самом деле соғышылар бұл жыр эксперименталь түгел енді, но вот көңілге ятты, прикольно. Но аның яратырған ғадаты бар ол жеріңнің. Ғадаты түгілін яға. Или шулай туры келемін, то есть мен сенің достан болғаш, мен сенің видеоларыңны автоматически лайк етем. Мен сенің, ну то есть по-любому рилс күніне бір мен инстаграмнан ашуға сенің сағашылар. Мен оны бәрі лайк етмейші өтмем. Шыға көрі, ол мен постоянно тағдым етіп тұраларына. Ой, рахмет. Сен екен енді ол екі лайк қойышы. Бірсі өзім, бірсі сен. Ой, класс. Таңнара керек мұны? Нәрсе деп айтайым? Молодец. Айы, оның астына рилслар чырға керек. Чырдың бетін және, күн сайын көресің бет. Жоқ, бұна башқаларға да, өрнек. Шындай эксперименталь, вот текшіріп қарадым әлі. Әлбәтті, ашы экспериментлар керек. Моңсу жырлар неше керек мекен, холыққа ашар мекен. Өзіме ашады, на самом деле. Моңсу жырлар күз күні, может, мне кажется, трактор. Ну, білесің ма, моңсу вроде, но ритмичный. Ритмичный моңсу жыр. Тігі. Нечік бола ол. Вроде жылыйсың, но бие жылыйсың, короче. Әйдә сразу башлайық әлі комментарийлардан. Сразу, міне сходу. Язығыз әлі комментарий, қойығыз әлі лайк. Сен сөйлеш мүш тұрабыз, яз. Түгілін де яз. Все, сәлем. Тар подкаст бұл. Бірсі жазып отырмаған. Әбей. Йоқ. Мына бұла языкны бұлайға көшер. Ладно. Нешексің қалдар, не деген анықлар? Бет, яңа жыр шықты менім. Ештікәр әйбен мұна. Сағышылар деп атаға. Моңсу ритмичный жыр. Күшетәй моңсу ритмичный жыр. Шундай бір система болдым әлі көптен түгілгіна. Беседка ясадық енді. Оказывается, шундай ғадет кірген қояндар, білмейм қоян екенін, залипать ете атырған. Ну, допустим, мен да түрттім да, и бұналай залипать там, короче. И нәрседір параллель, нәрседір ойлайым, короче. Неге шулай ол, то есть мен ол нормаль көрініш мекен. Могу левый бір ойлап тұрға. Өзім нашо құрап тұрған, өзім левый бір ойлайым. Или варит там, или өзім екінші бір ойлап тұрға могу. Сен варит та білесің мұны? Азыраға, Глаза. Алайғына мен дәуме. Залипать ту дегеннен. Но мен өзім арттан өзімде андай бір сезгенім жоқ. Вот балада бар андай нәрсе. Может быть, сен бала бола башлагансың бар. Вот балаларына айталар бет қара. Екі кіші шой залипайтты. Кішкене балалар. Қамны қарт кішілер, где-то 90 яш кішілер, 90, алар оңамайсың. Ансы уже залипайтты түгілдіран. Ансы уже тәгі. Қашан өлермі мекеммен. Ой, не. Ну вот білеке, вот Амиляның мен қой вақыт сезем, вот утыра. Метем қызым. Просто бір ярты минут шылады. Просто какой бір нәрсе болмаған шекілі. Метем нәрсе болды бұл, өші странный жындай.
Юк, мен андай бер миндә дә, юк, андай бер миндә дә бар ул. Допустим, ашап утырганда ама ашап утырга, каршыда хатын утыра, мен ашап утырам, и нәрсәдер всё залип. Может, ул просто гадәттер. Еще начар гадәт бар, менә гадәт дигән, допустим, кадер заведение ашап утырасың. Мен могу ашарга, менә шуй сиңа карарга да, допустим, син күрше өстәлдә утырасың, һәм шуй карарга да ашап утырга могу ирегеле дә, хатын. Карамай кешкән шап шуй карап утырасың. А на самом деле мен не то что аңарга карыйм, а просто мен залипаю шулай. Или вакыт карыйм инде теге. Ну теге Теге сквозь карыйсың, теге прям тишәсең кешене. Ну слушай, үсә нәрсә? Тикшерен син. Вообще, прикинь, оказывается, выпуск будет с меня карап торгансың. Юк, на самом деле, син киткәч калам бит мен монда. файл монтажладыңмы? Голода. Кстати, у Амилянын тоже шуны мәрткә китү диләр бит аны. Вот Илүзәнең ягында шулай диләр. О, мәрткә китте тагы. Дип Амилянын бер шундый кызык не скажет, вот шулай не тәне залипать да ул. Кызым, кызым дисең дә ул шундый. Просто башта шундый серьезный теге залипает. Ну, кызым. И сразу теге, ну то есть кайткан уже, и уже понимает, что он уже играет, короче. Потом залипошка. А ничексің тещаларыңда? Ничек вот синең мөнәсәбәтләр ничек теща белән? Ми вообще бис китмәле. Мөнәсәбәтләр теща түгел. Әби белән. Әби белән. Менә кайсылар якта әни диләр, кайсылар якта әби диләр. Мин әби димидә. Мин әни дим. Ну то есть мин ничептер белмим мин. Әншәп шулай. Үземнең әнигә әнием дим, әнигә, то есть Илүзәнең әнисенә әни дим. Мин әби дим. То есть ничептер шулай килгән түгел. Вот әби минем өчен әби. Авылда рәхәт, брат. Мин эше китергә уйлаган идем. Иртәрәк. Ну намно иртәрәк. Мин 2 генә көн торып монда китермен дигән идем. Ул беседка ясыйсы булды. Беседка ясыйсы булды. Ул азартка киреп китте. Мин инде калдым. Һәм хатым белән утырабыз, әйтәм, без ничә көн булды соңында? 6 көн. Ничә 6 көн авылда яттык менә без. И шунда ощущение, как будто менә шәһәргә китәм дә, мин әйме, иртәгә, ну, менә китәм дә, янарысын кайтачагым, как будто эш буенча гына барып кайтасы бар. Шундый шуның кадәр ияләштем теге. Ачы рәхәт. Кич белән велосипедтә чыгып киттем, Урал велосипедендә авылына әйләнергә бер 6 километр әйләнгәнмендер, бер урамнан менәм, икенчесенә төшәм, карыйм тегендә элекке арба тора. Рама астыннан йөрдеңбез. Прикинь, настолько ностальгияга бирелгән теге. Карыйсың, о, фаил килә. Что-то билләр авырта әле. Юк, скамейкадан утырып киттем. И ну, арба тора, теге кемдер урамда утын үйеп куйган мотор иттереп шулай түгәрәкләп, вот шәп мотор индер буш иләр инде. Яшьләрне очраттым. Бер 6 кеше, наверное, бер белмәгән кешеләр белән просто сөйләшеп киттек. Берәр сагать алар белән басып торганмындыр. Вообще каяндыр самогон таптылар. Абай диләрме? Юк, каяндыр самогон таптылар булар, короче. Кемдер туктаттылар машина белән, стакан биреп калдырды берсе шунда, короче, вот движух шунда киренгенә теге. Шунда движуха башланды, каяндыр 2 кыз килеп чыкты, буларга кушылып китте, короче. Теге Авыл движухасы. Менә бит ул вообще. Сез кемнәргә кайтасыз? Юк, ул, кстати, подкастны карый торган кеше булып чыкты. Ну, нык карамый. О, мин килгән. О, Булат собственной персоной әйтәм, фаил. Шулай карый да? Типа шулай гына карый. Булат, бу тавыда бит. Без бит Булат дигән кеше булмады да. Подкастта. Белмим, ну, Булат диде инде һәр хәлдә. И хатының классташы булып чыкты ул. Вот, и әбиләрдә вообще ишти бәйтим инде, рәхәт. Минем әби белән дә шундый теге аерым мөнәсәбәт. Әби, әйдә утыр әле, бер чәй эчик, ана чәй эчеп теге нәрсә ничексез дә. Шулай, якырыңа сөйләшәбез. Слушай, вот минем тоже нормальный мөнәсәбәтләр вот ни белән. Әби белән, әби, бабай белән. И хой вакыт мин беләсеңме шундый уйга киләм. Менә бар бит инде барыбер халыкта, безнең халыкта гына түгел, вообще в принципе Россия халкында то что теге
теща. Теща, свекровь. То есть шундай мөнәсәбәтләр как будто ол ниндидер теге дошман шикелле. То есть теща иргә каршы дошман, ә свекровь инде бу кайнана була инде хатынга каршы инде. Менә мин шуны уйлыйм, нәрсәдән чыккан ниләр микән ул? Или безнең менә шулай яхшы булганга мөнәсәбәтләр яхшы булганга гына без аны аңламыйбыз микән? Күпчелек мөгаен теге барыбер кысалалардыр инде тормышларына. Менә аны бит инде ызаны бик ничек дип әйтим инде бик тар. Шуңа күрә бер адым ул тещага әйләнергә мөмкин. Һәм беренчедән, икенчедән бит буыннар мәсьәләсендә дә элек бит буыннар теге кайнана ничек әйтте, всё өйдән чыгып юарга кирәк, теге белмим инде мунчалалап анда всё бөтенләй ялтырап торырга тиеш. Әле ул килен эшкә дә барырга тиеш, эштән кайткач ашарга да пешерергә тиеш, өендә җыештырырга тиеш, бөтенләй эшен тиеш бөтенләй. Теге шуңардан да ни соответственно теща ягыннан да шулай булгандыр инде. И шулай бирелгәндер, наверное. Хәзер более лайтово. Но әйтәм бит ызаны бик ни бик тар. Менә теге Ул бит сезгә квартира кирәк инде дия башласалар, син думаешь, так, кыргы теща сөйли башлады бугай монда. Вот, ну, то есть мин андый границаларны бузуны яратмыйм. То есть ул минем тормыш. Әби белән ул яктан вообще идеально. Бу очракта границаны, ну вот әйтәм бит, граница куя белергә кирәк. То есть үзеңнең границаңны четко, ну аны тоже грамотно куярга кирәк. То есть ул границу кую шулай ук талашуга әйләнеп китәргә мөмкин. Понимаешь? То есть аны тоже теге акрын гына теге границаны менә бай шигерергә кирәк теге. Сразу булай куйсаң, начар кияүгә или тещага әйләнергә мөмкин. Юк, без аны идеально куйдык бугай ул киртәләрне, чөнки юк, бөтен кешеләр була торган нормаль бердән аны сөйләргә кирәк дим сөйләп була. Элек бит ул бар иде инде теге. Бәй бер машина кирәк инде фәлән дигән. Ярый. Ну теге минем шул ярый, всё. Потом горизон бермән хатынга ниндидер кинәт кенә уй килгән. Яны бер машина карамыйбызмы соң син думаешь, әби шалтыраттым әле. И всё, и хатынна кергән всё фильтрлар куя башлады. Әгәр дә әби ул темаларга ниндидер теге цензуралы темаларга сөйләшә башлый икән, хатын всё. Ладно, они давай тогда. Или шалтырат үзенә үзе белән сөйләшегез, үзе белән хәл итегез. И всё нормаль. И альхамдулилlah бүгенге көндә вообще идеально теге белмим инде. Ну, беләсеңме, мин беләсеңме, вот без бит инде иллюзия белән семейный психологларга да йөрибез. То есть периодически интебез. И онда ул киңәштә инде. То есть ул киңәштә квартира алагыз. Ул сезгә нәрсә кайтырга кирәк инде, что ли? Казан психолог, прикиньте, что шалтырата. Вот так скажите им, ладно? Вот это будет ход, прикинь. Да, мощно. Юк, не ушул границы буенча әйтмәкчим. Вот границаны выставлять әйткәндә, типа икенче якның да вот осознанный булуы бик мөһим. То есть менә шул әйберләрне аңлавы мөһим. Әгәр дә син менә, например, границы выстраивать итәсең, ә ул кеше сине аңламый, ул уйлый просто син теге кара кире булган бу. Бу шулай дип уйлый икән, анда уже конфликт. Шуңа күрә, әгәр дә алар да аңлый икән, то что, ну булар, ну всё, булар үскән инде, үзләре беләләр, всё, ну понятно. Ну һәрхәлдә дә инде алар да яхшы гына әйтә инде теге. Менә шуны да әйтмәкчим мин. То есть алар бит инде начарлыктан әйтмиләр, алар тоже сезгә теге яхшы тормыштан, ну сезгә, безгә яхшы тормыш булсын дип инде әйтүләре. Просто мин шакта мин ничек уйлыйм. Безнең әниләр поколениесе, әби бабайлар, ну то есть әниләр теща тест дигәндә иде. Әби бабай дисәң ату теге. Минем өчен әби бабай ул теге, минем әби бабай. Әти әниләр поколениесе, алар барыбер бездән әзрәк осознаннырак. Беләм мин әле аңладым нигә әби бабай икән. Син әби бабаң бар, минем әби бабай юк. Может, шуңа күрә нык нормальдыр. Әби бабай. Юк, не. Әби бабай диләр бит, по сути. Дөресе шулай бит.
Әби бабай, дөресе шулай. Мин просто нишләптер әни әти дим. Ну вот нишләптер шулай килде с самого начала. И вот, получается, и менә шушы границаларны, мөнәсәбәтләрне төзегән очракта алар бөтен әйберендә аңлап бетермәскә мөмкин. И син аңлый торган кеше буларак үзең аның ысулларын табарга тиеш. То есть каядыр теге үзең әйтмешли, ярар диергә дә и үзеңчә эшләргә мисал өчен, әйме? То есть вот шундый нәрсә. То есть отношениена кай бер вакытны, ну ул бит, например, авыр була, әгәр дә ул сиңа вот представь әйтсә, машина кирәк инде сезгә берәр инде. И син шундый. Яра үзебез беләбез без. Нигә не аны өйрәтәсез? Дисәң, например, әйме теге. Тоже топорный отношения булса шундый теге. Не кысыласыз. Мин дулсам, эх, шулай әйтәс килгән минем. Yok. И вот ул очракта Но, надо признать, это было мощно. Это было мощно, качан без бача белән утырабыз, ана машинасына, братан, тачка тебе надо уж, братан. Ул да шул командада, что ли? Әби командасына эләккән. Ну, ладно, типа, ну все. Юк, я не понимаю, типа... Кызык була. Икенче атнада выпуск. Менә машина алдым әле. Да, грант алдым. Бабайныкын. Просто үзләренең машиналарын сатырга диткәннәр. Шуның өчен генә. Ипотека оформлять барабыз иртәгә. Ай, кызык. Шуңа күрә әйтәм бит, вот осознанность булу, менә үзеңнең аңың белән яшәү, аны аңлау, ул менә шундый барыбер психологический моментлар. Мин вообще миңа психология ошый. То есть ул андый психологический әйберләр психологлар белән дә эшләгәч, вообще нык кызык миңа ошый. То есть мин аны аңлыйм. Бу ситуациядә, ну, аңламаган очракталар да бар, билгеле, ләкин аңлаган очракта ул вообще кызык. То есть вот әниләр белән дә, үземнең әниләр белән дә сөйләшкәндә так. Минем әни вообще гиперопека. Ойрым история. Ул вообще просто вот син аңласын өчен әйме? Ул вот буквально менә шалтыратуларын, алло, улым, син кая? Менә шундый шалтыратуларын, ну бер 3-4 ел элек кенә битерде. То есть до этого... Ну, гафу ит менә 3-4 ел элек кенә син үзең дә контроль кирәк битерән кеше. Ну, это кайда икәнеңне белү, ну реально кирәк иде бит. Потому что, типа, еш кына ответлар. Ой. Юренде, но имеется в виду убить даже может быть. Аны әгәр дә покопаться, ул менә шушы гиперопека аркасында булган әйбердә булырга мөмкин, понимаешь? То есть айруча иротны әгәр дә син менә шулай итеп контрольдә тотасың икән, гиперопечный контрольдә, ул иротка бит плюс булып бармый. Аңа, понимаешь, ул тормышын үзе яшәргә тиеш. Ул вот определенный возрастка җитә дә, ул там әйтик 18 яшькә җитә дә, все, ул тормышта үзе барырга тиеш тормышны, ул үзе абынырга тиеш, үзе ялгышырга тиеш. То есть син аңа булышырга тиеш только вот в крайнем случае. Әгәр дә ул сиңа прям вот все килде, анда әйтик, анда все көчүм бетте, ну ярдәм итегез. Вот син аңа можешь ярдәм итәргә. Нәрсә әйтин дә иде? Юк. Менә жуда әйтеп утырасың. Юк, менә бу шул булды, братан. Менә әле генә син сөйләсәң мин. Именно залип бөтен әйберне. И вот, китердем. Минем очракта ул прям гиперопека иде ул, прям вот вообще. Шуңа күрә мин аны аңлап, нитеп, то есть вот мөнәсәбәтләрне хәзер вот Аллага шөкер, үзең әйтмешли, мин әтиләр белән вообще там әйбәт отношениялар. То есть әби бабайлар белән тоже. Вообще, теге... Ну, без ул яктан вообще безгә, белмим, повезло деймсең инде, или ничек дип әйтергә дә инде. То есть... Конечно, ул бит... Ярты бәхет әби бабайдан оңу дип әйтим мен инде.
ул жактан да сени оңдор мен шунун кадар миңа жылы болду мына велосипедте жүрдүм дедим бит эми шунун кадар жылы болду біз койттук шашлыклар пиширдик бажай уже мангалларын кыздырып куйганбыз койттуга тиги вообще рахат инде мангалларын әзірлеп қойған анда 2 мангал бирси урамда мынча ай алдында алар шуны тикшерип бердилер да шонсоң корап жылмайып жүрдүлөр анда мына ушулай шундый рахат ишик алдында отурдук скамейкалар коюп стөлдөр менен шундый жылы шундый рахат азыраак гана көңүлүм да толуп кеткендир наверное вот кечки саат 8-9 вот как раз велосипедин алдым да Урал велосипедте чыгып кеттим урамда велосипедте жүргө вот мына шуңа көрө рахат атиги кимдердир үчүн бит мына кимдер теща вот алар үчүн бул дұрыстан да проблемадар эйде кеттик ну типа мага кайтабыз болатын узак турмай мен анда не анда сизде анда фалан деген опять мен наоборот вообще шатланып ела кетип кишилерден турадыр инде вот билбейм мен биз вот нерсе айтерге да билбейм вот по сути вот азыр биздин выглядит как будто биз тиги отургандарды эки шүпрәк икиси да тещалары мактап дейп отуралар бир сөз айтерге коркуп ну то есть мен например әйтер идем әгәр дә берәнди ну то есть реально ниндидер конфликтный момент булса или там анда ну типа безнең тормышка ничектер кысылып карадылар но менә хәзерге вакытта то есть опять-таки без границаларны дөрес итеп куйган аркасында то есть менә безнең хәзер бит тормышта зур этап сен уйлап кара ул этапка ничек кысылмаска инде ты что ну по идее biz ничек тәҗрибә күргән кешеләр дә сез маңкалар һәм менә ул гына да түгел менә авылданың бүтән темасы бар менә шунда беседка ясап ятабыз бакчада бер 3-4 кеше килде нәрсә ясаганда менә беседка ясаган бездә сания менә башта кырыйларын куярга кирәк чынлап башта кырыйларын куярга кирәк аннан соң кырыңа җыеп киләсең инде аны да юк инде без уже как бы варить бетердек мында ничәле буласың мына ярак кирәк ну шулай иртән әбиләргә кадәр нәрсә буласың бу шундый менә кызыксынырга нәрсәдер әйтергә киңәш әйтергә теге авылда шундый бер бар инде барыбер да авылда гына да түгел ул вообще в принципе менә миндә бездә дә бар ул синдә дә бар ул миндә дә бар ул бөтен кешедә бар ул син уйлап кара менә без хәзер бит бала тәрбиялибез мин аны үземдә дә сизәм по сути ул белмим ничек аңлатырга ул вот например балаң синең нәрсәдер эшли и синең аны ул әйберне эшләтәсең килә үзеңчә по сути ул бит аны синеңчә эшләргә тиеш түгел инде тиеш түгел һәм ничектер теге ал әйтмә инде менә булай кирәк ал әйтмә менә булай но мин аны по крайней мере үземдә аңлыйм и теге туктатырга тырышам но мин понимаю что ул неосознанный ул ниндидер вот беләм мин аны менә шулай эшләргә кирәк то есть ул вот белмәм вот ничек аңлатасың аны аны бит инде аңлатып була син аның шишу юлын беләсең үзеңчә шуңа күрә син үзеңнең күз алдында булган вариантын тәкъдим итәсең то есть әгәр дә ике ягында белсәң син аңа ике ягында тәкъдим итәр идең миңа калса инде но бар еще шундый ито барыбер үзеңнең приоритетларыңны куеп инде теге бала белән әле ул бер хәл но балаң бит ни өчен теге баланың подростковый возрастларында конфликтлар башлана теге әйтәр бит вот переходный возраст тегеләй булай на самом деле оказывается переходный возраст ну как таковой ул не существует ул теге просто беләсеңме ни аркасында вот үзең әйттең бит буыннар аермасы дип бит буыннар менә безнең буынга әле ул эләккәндер наверное типа безнең әти-әниләрнең во-первых информация аның хәтлек булмаган то есть хәзер бит безнең в доступе вот любой нәрсәне укып була любой нәрсәне белеп була таптың тиз генә Google'да хоп син психологияны укып алдың бу ситуациядә нәрсә эшләргә хоп тиз генә җидең карыйсың уже сиңа там даже видеолар бар информация күп кеше
развивается, шул психологияны укый, ниндидер бүтән фәннәрне һәм шуңа карата, шуның аркасында хәзерге вакытта балага бүтән караш белән карый. Ә безнең әтиләр все-таки менә мондый ни белән болай эшлә, менә болай итәргә кирәк. То есть алар автоматта яшәгәннәр, алар үзенчә өйрәткәннәр, алар баланы аңларга тырышмаганнар. И шунлык аркасында 14 яшьтә, по сути 13-14 яшьтә кешенең уже сформированные личностиләреннән. То есть все, аның характеры бар, аның үз карашы бар. Менә ул, например, син вот менә бу әйбергә булай карыйсың. Не факт, что синең балаң шулай ук карый бу әйбергә. То есть ул может совершенно бүтән як. То есть аның ул позициясе сформированный. И шунлыктан башлана, ничек инде син булай карыйсың? Менә булай булырга тиеш. Ә ул әйтә, юк, булай булырга тиеш түгел. И вот шунлыктан башлана конфликт. Это по сути, беләсең, ничек мен вот бит кызык әйбер әйткәннәр, типа балага теге тугач та 5 яшькә кадәр син патшага кебек мөнәсәбәт булырга тиеш. 5 яшьтән 14 яшькә кадәр ул синең колың кебек булырга тиеш. То есть син аны эшләтергә, укытырга, нитергә тиешсең, то есть гонять, то есть өйрәтергә. 5-тән ничәгә кадәр? 5-тән 14-кә кадәр. Һәм 14 яшьтән до последнего ул син аңа дустыңа кебек нитергә тиеш. Мөнәсәбәтең булырга. То есть, ну, енді менә ул бит как раз менә синең фикерең трудный возраст. Мине иде аңламыйлар. То есть, да, они ничего не понимают они. То есть, они не в тренде, они не в теме. То есть, и то есть, кояндыр нәрсәдер кем беләндер аралашу китә инде, да. Потому что син аны подразлисың бүтәндә. Аңламыйча теге үзеңне кенитәсең. Вот, и шуңа күрә осознанный булырга кирәктер дип уйлыйм. Ул вообще ярдәм итә торган әйбер. Ул сиңа вообще любой мөнәсәбәтне төзергә ярдәм итә. То есть, вот прям вот чёще булсынмы ул, әби булсынмы, әни булсынмы, кем булсын анда, бабай булсынмы, ну вот тёще дигәннән, әби дигәннән, вот фикер без инде сабылышканда чәй эчеп утырабыз дип әйтәм. Все, ладно, китәбез инде фәлән тигән туда. И без алган идек бабайга бүләк иттереп сварка. Мен тәкъдим иттем дә әйтәм, алык та бездән булыр дип инде. Ну әби түләде инде. Әкренләп шашага өйрәнә башладым. Нет уж. Типа, әйтә түлим да, если чем әйтәм, җибәрәм мисә тогда. И киткән әйтәм, мисә җибәрәсе бар, әле җибәрәм акчалай. Әйтә, юк, кирәкми герт, миннән булыр. Типа, сездән безгә инде бүләк инде, типа, әле яшәп кына киләсез, үзегез дә кем белә бит инде. Икебез дә бергә үлмәсбез инде инде, типа, кемнәрдер бәлки сезнең белән яшисе булыр. Шуның өчен без сезне үстердек. Ахырда сез безне тәрбияләсәгез, типа, менә шул безгә бүләк булыр инде, типа, и кем белә бит әле авылда тора алабыз аерымына, әле андый хәлдә булабызмы, үзебез карарлык, әллә юкмы әле, типа, бәлки сезгә килеп торасы булыр. И шуның кадәр ни булып китте, да, действительно, теге әле ул якларында сварка акчасын сразу җибәреп куйдым. Юк, әби, җибәрдем уже. Мен икеләтә җибәрдем, икегез өчен дә, если что. Юк, дөрестән дә ул на самом деле вот ул күлке, без күлеп кенә утырабыз, но мен аның турында тоже уйлыйм. Менә мин хәзер үземнең әниләрнең нинә карыйм бит. Һәм ситуациясына инде. Безнең бабай бер үзе генә калды бит инде, әйме? Но ул гомер буе авылда торган, ну аны чыгарып булмый инде. То есть ул шәһәрдә тора алмый, ул беләсеңме, ул аны изначально ул даже дәвани исән булган вакытта да алар шолыга килсәләр кунаккаймы, куна алмыйлар ие. Потому что ул уже все шәһәрдә аңа чыгарга кирәк бер җиргә, чыгып керергә, нитергә, ул бер урында утыра торган кеше түгел. И хәзер понятное дело, и әниләр кайтып йөриләр, то есть бер артлы, ну карыйлар инде. То есть ул үзе генә торала инде ул, ну уже шундый возраст, что он тулып китә кай вакытны, оныта анда газны сүндерергә оныта кой, ну шундый моментлар бар. То есть уже карарга кирәк. Мен әйтәм, менә хәзер вот йорт сайлаган вакытта да инде мин сайдым да, и әниләр дә
шундай возрастта бит инде уже пенсияга чыктылар, 60-ны уздылар. И әниләр дә сөйләшәбез дә бер-беребез белән. Әйтәм, сезгә Казанга якынрак килергә кирәк. Күчергә кирәк. Ник без анда күчиксең? Соң мен әйтәм, вот сез вот әйтәм, сез уйлап карагыз, менә дәвәтим сезнең ярай Чаллыдан 50 километр якын авылда яши. Әйтәм, ә безгә ничек булачак? Ну, то есть, сезне бит мин малай буларак, мин ират буларак, минем минем ни бит инде вазифа. Шуңа күрә мен әйтәм, в любом случае Казанга якынрак булырга кирәк сезгә. И все, и шуннан уйлый башладылар уже. Казанга якынрак, нине теге все квартираны сатырга кирәк, ну, уже шундый ниләр булды. И шуңа күрә аны тоже уйларга кирәк. Шулай ук без ул теге вроде пока тормыш бара, о, күңелле ни. Но ведь кай вакытны просто Потом тукталып. вот сен күрсәткән кешегә әйләнәсең. Кая мен күзлек. Блин, да, уж да, блин, вообще даже моңсу инде уйлаганда да, ул бит Вообще, вот, если честно, махом өтіп кете торган вакыт. Вообще, вот, то есть, особенно, вот, әни миңа шундый нәрсә әйтте. Без әни белән вот, вообще, прям, ну, нык ни сөйләшеп утырабыз, иркен сөйләшәбез. Кстати, андай бер тоже бик сирәк, потому что Илюзә миңа әйтә, ну, безнең әни белән андый мөнәсәбәтләр түгел. То есть, именно вот, просто вот, иркенләп любой темага вот, на самом деле, вот, әнине дә подкастка чакырырга була. прикольно было, мне кажется. Теге сөйләшеп утырга, просто разные темаларга. И вот сөйләшеп утырабыз, и ул әйтә. Мин говорит, аңлыйм, что вот вакыт барган сайын прям вакыт тизәя ди, короче. То есть прям вот ну тизрәк кая чаба. Мен аны не то что әни, мен аны үзем сизә башладым. Менә булай үткән кебек. То есть вроде кичә генә уже ну теге роддомнан каршы алган идем, уже Амиләгә 300 уже дип. Әти! Уже сөйләшеп нитеп во всю теге. Мен әйтәм, кайчан булды соң әле ул? И беләсеңме, шушы көннәрдә шуны аңладым. Прям вот төнне ятам, шундый уй килә башыма. Уны уйлап ятам инде. Без бит шундый мәшәкатьләр белән йөрибез хәзер теге. Йорт сайлау. Этапта, ну шундый этапта бит инде без теге тормыш үзгәрәчәк бит инде, прям вот конкретно. И ул момент безне икебезне дә ниндидер нервозга китерә. По-любому ул бит инде. Вообще бер уйланда стресс бит әле баш мие иченә теге үзеңнең зона комфортына чыгарга кирәк. Ничек инде токтак бит инде күпме яшибез монда бер дигән. Илюзә өчен аеруча ул вообще андый теге андый моментларны яратмый торган кеше. Менә бүген мин әйтәм, нишләп соң шатланмыйбыз без? Менә шатланырга кирәк. И шуннан соң, короче, йоклап ятабыз, и башка шундый килә. Мен әйтәм, без йөрибез, и вот из-за того, что без нервозныйга әйләндек, теге кай вакытны Амиләгә кычкырып җибәрәсең, балага теге. Булды инде. Нитмәле. Ул эмоция кайдар чыгарга тиеш. Эмоция чыгара тиеш. И аннан соң син теге не задумывайся, просто син үзеңнең ниләрең белән йөрисең теге. И вот шуны уйлыйм. Төнне уйлап яттым, әйтәм, син представляешь, вот синең проблемалар, синең вот дом сойлыйсың син, синең тормышың үзгәрә, квартирадан китәсең, ниндидер там ипотека аласың, тагын нәрсәдер. Ә ул балага ул проблемалар юк. Аның өчен без барабыз дом карарга. Аның өчен монда каран диде ташлар. Әти, кара, ташлар. Аның өчен ташлар, аның өчен дөнья, понимаешь? Ул килә, анда балчык. Балчык, кара ком. Ул кымда уйный. То есть әти, аның өчен ул любой домны карау, аның өчен безнең белән ниндидер яңалыкка бара. Ул дөнья өйрәнә һаман. Мен әйтәм, менә шушы мизгелләрне вот аңда булырга кирәк. Илюзәгә дә әйтәм, син понимаешь, без срываемся и ул моментны туктатырга кирәк. То есть безгә үзебездегә дә бер-беребезгә теге мөнәсәбәтләрне бузмыйча, теге талашмыйча, әйткәләшмичә моментта булырга. Үзеңне вот саклап калырга. Менә шушы шатлана белергә. Син мен әйтәм, уйлап кара, безнең өчен вообще офигеть шундый шатлыклы мизгел хәзер. Давай шатланыйк әле. Давай нитик әле. Ул бит вот без даже видео яздырдык, короче, үзенә теге. Вот бүген 17 июль без кайтып барабыз. Вот бер елдан карарбыз. Нәрсә булыр микән? Кайда булырбыз микән без? Менә без хәзер шушындый точкада. Все, квартира сатылды. Пока үзебезгә йорт сайламадык әле. Вот бер елдан
нәрсе булдырмый икән. Мен әйтәм, куй напоминалка бер елдан. Прикольно. Прикольно булачак бит. Вообще прикольно. Фамилияны төшердек, нитек шундый вот мен вакыт шундый нәрсәләр ясарга Әйе, минем хәтерисем, мин сөйләгәнем үземнең хыялымны да яздырырга 25 яшьтән яздыра башларга. 25 яшьтә яздырырга үземә 35 яшькә или 40 яшькә, типа, менә миңа 25 яшь, бүгенге көндә минем шундый проблемаларым бар. Вот иң сөенгәнем минем менә шушы бүген. О, Типа, классная идея вообще. Менә борчылама әле, менә наверное, шулай булырмын. Наверное, 35 яшьтә мин, наверное, менә шундый булырмын, наверное. И потом 35 яшьтә карарга шуны. Һәм типа, во, ничего себе, прикольно. Шушыда булдым проблема, чувак, типа, ты чё? И братан, да, менә бу подкастлар яздыру тоже беләсеңме нинди не булачак. Вот Блин, ни күңелем тулып китте бразан. Менә- Вообще. мен Җылы булып китте. да. менә мин әйме үземнең хәзерге вот влог яздырайым бит. И вот үземнең влогларны по сути пересматриваю хәзер. И мин понимаю, мен вот по сути ул влогларны яздырганнан уже 7 ел үткән. 16-нчы елда мин яздырган идем ул влогларны. И сөйләп кара, и вот ул хәзер даже шундый кызык. По сути мин аны яздырган идем ниндер теге. Ну, контент булдырам дип. Но аның бит икенче ягы да бар. Ул даже кешегә вот аның просмотрлар җыймаса да ул синең как архив булып бара. Мгм. Синең вот үзең әйтмешли тормышыңдагы этаптагы, менә мин монда там бүген дискотека форумга барам выступать итәргә. Я даже не знаю, чувак, син вообще, сиңа 26 яшь всего. Син давай кайфуй пока. Эй. Ну шуны вот прикольно. Менә сәләттә булдым да инде күптән түгел. Миңа анда 35 яшь бирәләр инде. 35 яшь. Миңа 26 яшь инде, вот 35 яшь бирәләр. И бер кыз белән бу темага сөйләшәбез. Мәйтәм, прикинь, 35 яшь бирәләр миңа 26 гына, вообще ябгарга кирәктер инде, наверное, из-за этого. И вот это, ну юк, син скорее всего үзеңне ишеңдә 35-ка тоясыңдыр. Не. Типа, тут 35. И вот син әйтәсең бит 26 гуляй, эй, и мин именно уйлап йөрим, әйтәм, блин, так, нәрсәдер надо замутить, что-то надо, нәрсәдер эшләргә кирәк, нәрсәдер уйларга кирәк. Блин, нәрсә, минем уже соңга калам, нәрсәдер җитешмим. Менә шундый уйлар белән йөрим, короче, вот это. Гуляй димәдем мин, кайфуй дидем. Кайфуй, да. Кайфуй, ул бит ике төрле әйбер. Мин вот үземә әгәр дә вот була бит теге вот үзеңә яшь вакытта нинди киңәш бирер идең? Но мин если честно хәзер вот үземә теге вакыттагы чувакка киңәш биргән булсам, мин әйтер кайфуй от того, что делаешь, и делай. Да, мен дә шулай дигән булырым, вообще абсолютно. Но мен ул вакытта гнал. Мен һәр вакыт гоню на самом деле. Мен вообще нык гонщик мен. И ул вакытта да гнал, хәзер дә гоню. И то есть артка борылып карасам, типа, ты нормальный же чувак вообще. И мин бүген я лучшая версия себя. Конечно, конечно. И вот в моменте дигән все, айда, йомгакларга вакыт прям нык фәлсәфи уйга китте, нык рәхәт, нык тәмле. В моменте дигән да. Син булдың микән анда? Дача бу. Сиреньнең дачасы, Чаллы янында. Сәгать төнге 2ләр. Шайтан атып килә. Җәй. Монда монча да чапындым да, урамга чыгып, шланга белән скасу сиптем да, кире кирдем, җылындым, и менә кире чыгып утырдым. Шәп-шәбәк килеш. Аша утырам, монда ой. Аша утырам, монда предбанникта егетләр футбол турында сөйләшә. Да нет, он же туда перешел, да не, его же сюда купили, да он вообще вот так. И мин ойга карап утырам. Кырыга сирень чыгып утырды. И не знаю, ничего, мен просто тыныч кына утырганбыздыр. Просто кайф. И вот типа менә шушында дөнья тукталды. Менә шушында теге сохранение бастымсың, сохранилсыңмы? И Менә шундый моментлар, менә шундый моментлар мизгелләр. яшиш килә. Да, күбрәк вот үзеңне кирәк. күбрәк туктатырга кирәк. Вот менә миндә Андый шуны. мизгелләр күп бит. Тыгына Вообще. белмибез. Менә шуны нитергә кирәк, сизә белергә кирәк. Вот мен Бәлки әйтәм бит, Амиля шуны сизәдер ул. может быть, может быть. И вот мин үземне дә вот нәкъ синең кебек шундый уйда тоттым. Әйтәм, һәрбер мизгелне прям күреп нитеп яшәргә кирәк. О, кара, там балага карарга кирәк, баладан өйрәнергә кирәк. Вот аны карыйсың, әйме? Ну син уйлап кара, щебенка.
щебенканы көріп шатлана, о щебенканы, о қара ташлар, ол андан салют ясый. Мен салют ясайм, салют ясый. То есть менә шулай яшәргә кирәк. Имит Илүзәгә дә бүген сорау шундый бирдем. Әйтәм, кайчан соңгы тапкыр син прям вот шатландың менә вот, вау дип. Ул әйтә, Стамбулга баргач ди. Әйтәм, син понимаешь, что без Стамбулга бардык 2 ел элек. То есть син 2 ел буе шунлай шатланганың юк. Мен әйтәм, безгә өйрәнергә кирәк шатланырга. Шатлана белергә кирәк, шатланырга өйрәнергә кирәк. Короче, Кирәк, прикинь. Бик шәп әңгәмә булды бу урын белән теге бераз ана күңелләр тулып киткән сыманда булды. Көлдек тә. крейсер утравына җитте. Инде утрауга җитте бу. Бу, по-моему, җитте. Лайк, комментарийлар утрауына. Әлбәттә. Менә бит күрмисең менә лайкка баса. Сез комментарийларга да баскалагыз, яме? Юк, шаярып әйтүбез түгел, мөһим языгыз, яме? Фикер, ниндидер смайлик барса да мөһим. Обратный связь кирәк. Без моны нәяк менә сезнең обратный связьларыгыз өчен эшлибез дә. Кемнәр шәхсән безне белә. Кайда без кайчан без очрашабыз, безгә әйтәләр, братан, шәп, вообще прикольно, шулай рәхәт сезне тыңларга дип әйтәләр һәм шуның кадәр җылы булып китә. Вообще илһамланып, яңадан эшлисе килә башлый. Теге по-моему, ул әйбер. Шамил, яз әле комментарий. Данияр, Син язаң бит. яз инде, языгыз әле бер-ике сүз хотя бы. Үзара язышсагыз була шунда комментарийларда. Пожалуйста, сезгә площадка. Тоже инде. Давай. WhatsApp не тема ул хәзер, комментарийларда шахалыкканда. Полосковның комментарийларын яңа социаль шилтер. Ярый, рәхмәт сиңа. Сиңа да рәхмәт бик зур. Вообще, һәрвакыт шатмын шулай әңгәмә карап утырырга, сөйләшергә, кызыклы темаларга. Әле сөйләшер сүзләр күп әле. Тар подкаст. Сау булыгыз. Сау